Мәяк КВН командасы. Киттек! Казанга бүген без килдек финалны яуларга. Узган елны алган чемпион исемен якларга. Татар дөньясын тагын бер тапкыр без җиңеп кайтсак, әниләр безне горурланып каршы алачак. Дуслар, күргәнегезчә, Мәяк КВН командасының агрессив настрое төшмәде. Шуңа күрә Аллага тапшырып башлыйбыз! Хөрмәтле дуслар, Беренче каналда чыгучы Точь в точь тапшыруыннан артта калмас өчен, ТНВда да шундый ук пародияле шоу ясарга булдылар. Күз алдыгызга китерегез, шундый бер хәл кастингта. Так, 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 кемнәр бар анда? Әйдәгез, керегез монда. Эй, исәнмесез! Сезгә Исәнмесез. пародистлар кирәкме? Әлбәттә кирәк. Сез кемне күрсәтә беләсез? Салават Фатхетдиновны. Ох, шәп, шәп. Так, ә болар кем? Бу баянчы. Аңлашылды. Ә тегесе кем? Ә тегесе баян. Аңламадым. Расчехлили. Өч, дүрт. Сайрый сандугачлай гармун, сайрый да сайрый. Так, стоп, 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 тукта, тукта. Сез безгә туры килмисез. Гафу итегез инде, барыгыз. Ой, Китегез. нашелся тоже мне тут. Так. Әйдә, тагын кем бар анда керегез? Мин бар, мин бар. Исәнмесез. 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 Сез кемне күрсәтәсез? Әлфинә Әзгамова. Ох, Әлфинә Әзгамова. Әйдә, киттек. Туксанынчы елда базарларны талап йөрдем. Бер мужик мине ментка сдавать итте. Опознаниеда миңа бармак белән төртте. Онытмаган, онытмаган, зараза онытмаган. Нинди зараза тагын? Булды, җитте, кит моннан, ә? Кара әле син аны. Бармы монда берәр җүнле кеше, юкмы? Җонлы кеше бар. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез кем? Мин Рамил Шарипов. Стоп, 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 егетләр. Кем дидең син мине? Кем? Э! Рамил Шарапов мондый куркыныч түгел ул. Исәнмесез, хәерле кич! Аллага шөкер, Рамил, килеп җиттең менә. Кайларда йөрдең соң син, ә? Без синсез бит инде 3 минут буе чыгыш ясыйбыз. Ой, сезгә дип ашыга-ашыга киләм дә киләм, киләм дә киләм, бер хәлгә эләктем дә, сөйләп торасы да килми, күрсәтсәк әйбәтрәк булыр дим. Ну әйдә, күрсәт, киттек. Әгәр дә син безне көлдерсәң, без сине манчымыйбыз. Егетләр, күз алдыгызга китерегез, әгәр дә татар эстрада йолдызларының йорт хайваннары булса, алар үзләрен ничек күрсәтер икән? Мәсәлән, нормальный эт гав-гав дип кычкыра, ә Нәфкатьнең эте Неф! Неф, неф! Неф! Ә инде безнең Салават Фәтхетдиновның попугае бар иде. Кызганычка каршы үлде ул. Хәзер мәче алган. Нормальный мәчеләр болай иттереп юына. Салаватныкы үзе кебек. Мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Һәм инде безнең Башкортстанның элегант җырчысы Айдар Галимовның чыпчыгы булса, Чыпчыгы? Оча торган. Ул үзен ничек күрсәтер иде, карап китик әле. Чик-чирек. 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 Эй, Джамал Малик, шәп кеше булгансың син. Ярар, без киттек. Молодец. Бик зур рәхмәт. Һәм инде шулай дип котылдым дип уйлагач, килеп чыктылар. Әстәгъфирулла, тәүбә! Рамил Шарапов! Эх, син бит без сине һәр көнне теге 18.00-да сине ТНВда карыйбыз. Әйдә әле теге үзеңнең мәзәкләреңне күрсәт әле. Нәрсәңне күрсәт? Ну, теге, частушка. Үзем турындамы? Әйе. Ну, үзем турында бер бар инде минем. Мазды минем кашларым, аудио колакларым, черный бумер булыр идем, тазарсам бераз тагын. Карале, Рамилем, матуркаем, сез теге Кем? Бу аныкымы? Әйе, Буа районыннан бит әле син, әйе бит? Әйе. Теге Фирзәр Мортазинны күрсәт инде карчыкка. Фирзәрен күрсәтә алмыйм, тавышын күрсәтергә могу. Ну, кирәкме соң сиңа? Кирәк, кирәк. Әйдә, улыкаем. Фирзәр Мортазин. 20 чиләк утырттым, казып алдым ун чиләк. Бакчага бәрәңге түгел, банан чәчәргә кирәк. Это, улым, Рамил, син теге, теге сквозняк җырчыны күрсәт әле, Айдар Галимовны. Айдар, Айдарны күрсәттек бит инде, Айдар нәрсә күрсәтергә? Сәлам, дуслар, сәлам, туганнар, чын күңелдән, әбиләр. Сезнең өчен хәзер егетләр кызыга, байга да, матурга да, ахыр чиктә риза була балалы хатынга да. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, дуслар, чын күңелдән. Улыкаем, син теге урамда туда-сюда гаишник булып йөрисең бит әле, әйбәт. Елмай шоуыңда. Син берәр йолдызны туктатканың бармы? Безнең бит бер йолдыз бар. Ул номерсыз йөри. Салават Фәтхетдиновны туктаттым. Беләсеңме нәрсә дип җырлады? Нәрсә? Гаишник, гаишник инде, бер кая качып булдымый, хәтта кереп төшүләргә, ул бит көсәнеп торырый. Талларга качты гаишник, мин аны күрмиммени? Гаишник былгый таягын, өстенә мениммени? Эй, булдырасың икән, молодец та инде үзең. Эй, Рамил, улым, рәхмәт тә инде үзеңә. Безнең сериал башланды, тик көлдереп бастыр әйдә. Бик зур рәхмәт, әбиләр! Ну, егетләр, менә шундый хәлләр булды минем белән. Юк, әйбәт, әйбәт хәл, ну, ха. Хөрмәтле дуслар, ә сезнең өчен чыгыш ясады Рамил Шарапов. Һәм инде әниемнең яраткан командасы. Хей, хей, хоп, Бергә! хоп, финал! На-на-на-на-на-на-на. Мәйәк! На-на-на-на-на-на-на-на. Ел буе без сезнең белән булдык. Хоп, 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 хоп. Сезнең көлгәнегезне без күрдек. Хей, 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 хей. Ниһаять бит инде яз да җитте. Һәм инде без финалга барып җиттек. Йөрәк җылысын сизә алсаң, тыңла. Син безнең өчен була алсаң, аңла. Мәйәк, яраткан команда, җиңүләр барда, барысы сезнең өчен. Әни, рәхмәт сүзе җанда, һәм теле канда, барысы җиңәр көче. Минем әнинең яраткан командасы Татар лигасында 6 ел. Ә бүген соңгы тапкыр.